Гыйракның Филүҗә шәһәрендә хөкүмәт гаскәрләре Әл-Каидәгә бәйле Гыйрак Ислам дәүләте һәм Левант исемле төркемнәр сугышчылары белән атышны дәвам итте. Шәһәрнең Әл-Сижр районындагы бу атышлар 5 көнлек башланды. Филүҗәнең терелешләре айларча дәвам иткән бәрелешләрдән бик каты җимерелде. Гыйрак хәрбиләре сугышчылар белән шулай ук Рамадида һәм Анбар вилаятының башка шәһәрләрендә дә атышты. Гыйракның көнбатышындагы Хейт шәһәрендә, Филүҗәдәге һәм Анбар вилаятының башка өлешләрендәге атышларда качып килгән йөзләрчә кеше чатырлар шәһәрчегендә көн күрә. Төбәктә барган атышлардан инде дистәләрчә мең кеше качып китте. Качаклар чатырлар шәһәрчегендәге шартларның бик начар булуына зарлана. Әфганстанда президент сайлауын оештыручылар беренче тур тавыш бирүдә җиңеп чыгучылар булмау сәбәпле сайлауның икенче туры узачагын игълан итте. Сайлау комиссиясе белдерүенчә, беренче турда иң күп тавыш җыйган ике намзәт элекке тышкы эшләр министры Абдулла һәм элекке Дөнья банкы икътисадчысы Әшраф Гани 14 июньдә узачак икенче турга чыга. 5 апрельдә узган беренче турда Абдулла 45%, Гани 31,16% тавыш җыйган. Азербайҗанда мәхкәмә бәйсез журналист Пәрвиз Хасимлыны рөхсәтсез корал йөртүдә гаепләүче карар чыгарды. Хасимлы модератор сәхифәсен алып бара һәм бәйсез Безем юл газетында хәбәрче булып эшли. Ул мәхкәмәдәге чыгышында тоткарланганнан соң кыйналуын һәм үзенә карата тиешсез мөгамәлә күрсәтелүен белдерде. Хашимлыны яклаучылар бу гаепләү сәясәт белән бәйле дип исәпләй. Балканда көчле яңгыр нәтиҗәсендә су басудан кимендә 2 кеше һәлак булды, йөзләрчә кеше үз өйләреннән читкә күчерелде. 2 кеше һәлак булган Сербиядә гадәттән тыш хәл тәртибе кертелде. Босния башкаласы Сараевоның көнбатыш бистәләреннән шулай ук башка авыл шәһәрләрдән йөзләрчә кеше башка урыннарга күчәргә мәҗбүр булды. Төбәктә яңгырлар алдагы берничә көндә дә дәвам итәр дип көтелә. Дагыстанда прокуратура Коръәннең авар телендә тәрҗемәсен тикшереп, анда экстремизм юк дигән нәтиҗә чыгарганнан соң китапны халыкка тарату рөхсәт ителде. Коръәнне Дагыстандагы мәгълүм җәмәгать эшлеклесе һәм дини гыйлемиясе Саситла Абдурахим тәрҗемә иткән. Элегрәк Абдурахим вахаби текстлар таратуда гаепләү нигезендә төрмәдә утырып чыккан иде. Абдурахим бу гаепләүләрне кире какты һәм экстремистик карашларны тәнкыйтьләп чыкты. Лондонның Кенсингтон сарайында ачылган кул эшләмәләре күргәзмәсендә Беларус, Кыргызстан һәм башка илләр вәкилләре дә катнаша. Бу халыкара чарага 100дән артык ил үз вәкилләрен җибәргән. Анда зәркән әйберләреннән алып ефәк яки йон шәлләргә кадәр төрле кул эшләнмәләре күрсәтелә.